Әңгәмәт Нәбаев, қызық бит. Кеше дигәннәрең қызық бит ул. Ғүмер язы үтә көз теләп, ашығабыз мыйык үстерергә, зур буласы килә тизрәк. Һәм тизрәк өлгөрәсе килә, ярамыйны килә күрәсе. Горизонтның теге яғыннан шақырып тора сымак берәрсе. Шул берәрсе тормыш үзедер ул, йөгөрәбез аның артыннан. Тарттыр сана зинһар тәмәкеңне, авыз иттер сана яртыңнан. Тилерт сана мөхәббәтең белән, яратасы килә, кыз кирәк. Өйләнәсе, бәбәй үстерәсе, олоғаясы килә тизрәк. Һәм тизрәк уздырасы килә үзебездән узган картлардан. Подумаеш, әллә алар гына акыл сандыкларын актарган. Бездән дә ул булыр әле, тик булдырыр өчен көс кирәк. Дөньяларын шаккаттырыр өчен картаясы килә тизрәк. Ә картайгач, әй кайтасы килә бишектәге бәбәй чагыма. Кеше дигәннәрең кызык бит ул. Көз җиттеме, язны сагына.